Günlerden bir günni, işi bir vaqtda da ayruça jumğa günlerini oңмый торган сыры карт ишәк ия күл буенда басып, тормышның сәйер як турында уйлап тора иде. Кызганыч күренеш, үзәк өзгөч күренеш, котышкыч. Менә бит, шулай дип уйлаган идем дә мин. Бу яктан да яхшырак түгел. Барысы да ни өчен? Нинди сәбәп белән? Моннан нинди нәтиҗәләр ясарга? Елбашымны кашым икән шаккатма. Ул башта бит җилләр уйный һәр чакта. Уйнасын әйдә җилләре, ләкин мин бит такмакларны әйбәт кенә чыгар. Хәерле иртә, я. Хәерле иртә, Винни-Пух. Әгәр дә ул гомумән хәерле булса, анысына мин шәхсән шикләнәм. Ничек хәлләр? Шәп түгел, ничек? Бер ничек тә түгел шикелле. Нигә? Нәрсә булды? Берни дә, Винни-Пух. Аптырысы юк. Һәр кемдә булдыра алмый бит. Нәрсә булдыра алмый? Күңел ачарга, җырларга, биргә бик әйбәт, шәп. Әнә шундыйлар инде. Ой. Койрыгыңа ни булды синең? Аның белән нәрсә булырга мөмкин инде? Юк бит ул. Ялгышмыйсыңмы? Койрык ул я бар, я бөтенләй юк. Монда ялгышу була алмый. Алайса нәрсә бар анда? Берни дә Булмас. Ахырсы син хаклы. Мөгаен син аны кайдадыр калдыргансың. Юк, мөгаен аны кемдер урлаган. Хәер, аптырысы юк. Шулай буласы билгеле иде. Шундый көндә. Нинди көн соң бүген? Җомга. Минем туган көнем. Бүгенме? Хәер, кемгә кирәк инде ул? Төкереп тә бирмиләр. Синең туган көнең. Бер кемнең дә Синең туган көнең. Әйе, күрмисеңме әллә? Бүләкләр, туган көн бәлеше, шикәрле мүк җиләге, башкасы. Күрмисеңме әллә? Юк. Мин дә күрмим. Шаяру бу. Ха-ха. Ләкин мин зарланмыйм. Игътибар итмә миңа, Винни-Пух. Туган көнемдә үзем бәхетсез булуда җиткән инде. Бүтәннәр дә күңелсезләнсә? Шунда гына тор. Бер кая китмә. Мин хәзер. Саумы, Винни? Саумы, тимә борын. Син яшисең монда? Шалтыра торырга телим. Узып бара идем дә. Әйдә булышам. Китеп тор әле. Начар хәбәр бар, тимә борын. Ишәкнең койрыгы югалган. Кем югалган? Койрык. Аның бүген туган көне. Нигәдер ачмыйлар. Туган көндә шундый хәл менә. Ни койрык, ни бүләк. Нәрсә йоклыйлармы әллә инде? Бу синең йортың бит. Дөрес. Яуса крик. Кайдадыр монда. Каясың әле ул? Юк. Юк, бу түгел. Юк, бу түгел. Каясың, каядыр. Кая куйдым инде. Каясың. Менә мин аңа бер шүлмәк бал бүләк итәм.
Ул аның күңеленә бик хуш килер. Ярыймы мин дә аны бүләк итәм? Икебездән дип әйтербез. Юк, икебездән дияргә җитмәс. Алайса мин аңа шар бүләк итәм. Миндә тагын берәү калды. Яшел, хәтерлисеңме? Шар? Ә менә ул ярый. Шар белән теләсә кемне юатып була. Бар, алып кил тизрәк. Иң шәп бүләк, минемчә ул бау. Моны ишәк тә бик тиз аңлар. Азгана дисәң, бер кашык бирсәң, бәйрәмнәргә ям була. Тулы бер шүлмәк шәберрәк тагыда. Җирдә бар әйбер яки юк яки бар. Ләкин алай түгел, кызык әйбер бау. Ә бау? Аңлашыңмы китә исләрем? Сизмәсең дә. Ул бауның беткәнен. Тәмле. Җитәрлек әле. Кирәк. Нәкъ ярты шүлмәк. Ой. Ая җыенга идем әле мин? Әйе. Менә бу шүлмәк. Ул кемгә кирәк? Бер кем дә урламый аны. Шуңа да бу шүлмәкләрнең бәяләре югары. Кайгыларың уйламасаң, җырлап биеп туя алмасаң, бәхет үзе кереп тулыр күңелләрең түренә. Әгәр сиңа яки аңа бары бер кемгә булса да, ләкин миңа түгел. Эләксә булсын бер шүлмәк туган көнеңә. Yabalak! Aç! Ayı geldi. Sağolma Winnie Pooh. Нинди хәбәрләр? Хәбәрләр күңелсез. Ишәкнең койрыгы югалган. Койрык югалган. Я шуннан. Бик кайгыра ул. Җитмәсә, бүген аның туган көне дә әле. Беләсеңме, койрык бүтән көнне югалса, беркем дә сизмәс иде. Ә монда? Ябалак. Аны ничектер юатырга кирәк. Син берәр чарасын таптыңмы? Әйе. Мин аңа файдалы шүлмәк бүләк итәм. Шушымы? Әйе, беләсеңме, мин... Шәп шүлмәк. Монда кайчандыр бал тотканнар ахрысы. Анда теләсә нәрсә тотып була. Бик файдалы әйбер ул. Ләкин мин теләр идем. Аны ияга биргәме? Әйе, теге... Бергә бирик дисеңме? Юк. Шүлмәккә син котлыйм пух дип язсаң иде. Шул гынамы? Тагын нәрсә? Болай язарга кирәк. Туган көнең белән котлыйм. Шәхси тормышта бәхетләр телим. Шеп. Шулай да ясалайса. Ләкин пух дип язарга онытма. Син үзең белмисеңме? Беләм. Тик дөрес язылышым аксый минем. Ул үзе әйбәт. Тик аксый. Юк, монда бөтен сүзләр дә сыймый. Шүлмәк бик кечкенә. Беләсеңме нәрсә пух? Син аны болай гына әйт. Тел белән. Тел белән әйтә белмим мин. Беләсең ич минем башта җилләр уйный. Озын сүзләр кәефемне генә боза. Ярый, бир. Кот. Дылый. Явый.